Башкорт дәүләт аграр университеты галимдәре магнит ярдәмендә һыуды тазартыусы корылма уйлап тапкан. Уның үзенчәлеге һәм ничек эшләве белән хәбәрсебез Гүзәл Ишкинина танышты. Если мы исследуем воздействие магнитного поля на поливную воду, то мы используем только вот этот вот трубопровод с магнитным аппаратом. Николай Кавелин һәм тагыла бер нисә галим күп елдар дәвамында магнит яланы ярдәмендә һыуды тиргә әйләндерү усулын өйрәнгән. Мы задаемся различными скоростями движения воды. Мы хотим понять, какая скорость будет оптимальной. То есть мы набираем, например, при скорости 0,2, например, метра в секунду. Это уже омагниченная вода при пропуске ее через магнитный аппарат с определенной скоростью. Задаемся следующей скоростью, повторяем процесс, задаемся следующей скоростью, повторяем процесс. Потом поливаем, например, тот же укроп и смотрим, как происходит. При какой скорости, например, произошло быстрое схождение семян, и смотрим, как растет. Был үзенчәлекле кулайламаны һикенче елларда ук университет профессоры Равил Алмаев уйлап таба. Галимдар төркеме уны камиллаштырып, катмарлы конструкция эшләгән. Беренче вакытта ул магниттар белән бик актив изучениялар алып барган инженерный расчёттар эшләнгән һәм ул аларды Волжанка, фрегат дигән поливальный установкаларда эксперимент иткән. Бүгенге көндә без установканы катылмарлырак эшләнек һәм бездән да возможностьлар керттек. Үзенчәлекле корылманың киләчәктә авыл хуҗалыгында алыштыргыһыз ярдәмчысы булуында шикләнмәй галимдар. Чөнки уның ярдәмендә уңышты 2 тапкырга арттырырга мөмкин. Тере һудың мөмкинлекләре бихисап диюлар. Магнит кыраша үткән һудың үзенчәлеге яхшы, структураһы үзгәрә. Бындай шифалы һыу яшелсә емешкә мул уңыш бирергә ярдәм итә. Тик уның менән дә артык мавыгырга ярамай ди белгечләр. Гүзәл Ишкинина, Вадим Зараев, Хәбәрдар, Башкортстан.